Hazır sırası sakız kavrasın. Bitti mi? İyi akşam var mı? Otanın sen savunma koy durasın. Şık aşık. Sen şunun fikrini aytarsın mı? Fikir var mı sende bak? Benim bitti sıra. Allah aşkına. Ben suyufan bilmiyorum. Suyfa bilen mi nişe? Ben onu bilmeyeyim başa ne sesin. Belki. Hayırlı gün hürmetli tamaşaçılar. Әлеге шушы менә Ялкын журналының сораштыргалаштыргалау тапшыруына безне чакырганнар бик зур рәхмәт. Һәм инде без үзебезнең әлеге шушы тапшыруны матурлап әйтеп башлап та җибәрәбез. Бүген миндә кунакта Гүзәл Идрисова. Мин аңа сораулар бирәм. Ул сорауларга җавап бирергә тиеш. Без инде бер-беребезгә сораулар биреп, әлеге шушы сораулар белән бәлким сезгә дә бер күңелле генә тапшыру ясарбыз дип өметләнеп калабыз. Ничек беренчедән Әйдә мин башлыйм. Ярар. Хатын кыз беренче башлар диеш. Әйдә. Так, беренче Аллага сорау. тапшырдык. Мине беренче тапкыр күргәч туган уй. Мине беренче тапкыр күргәч нәрсә уйладың? Estağfirullah dedim yine. Нәрсә дим? Бу Estağfirullah. яхшы яктан мен ничек инде бу? Монда барсы да бар. Яхшы ягы да хәзер уже estağfirullah дип. Башта шатлыклы белән. Булдымы синең җавабың? Шу еш ул. Давай, ал сен миңа сорау. Көтәм. Мине кайсы якларыма сокланып карыйсың дигән. Хәзерме ул? Хәзер микән ул? Так, ни кайсыкларың? Ну, беренче күргәндә сыкландым синең юмарт булуыңа. Так. Сибетин акчаны кызганмыйсың. Хәзер Соран түгел, вообще соран ирләренә җинем сими. Аннарысын юмор хисле, Так. битине ходячий, юморист, пародист. Хәм нәрсә дип әйтим. Хәзерге сездернә менә мин кайсы. Хәзерге вакытта инде нәрсә дип әйтим. Хәзер инде акчасы юк. Юморист түгел. Юк, хәзерге вакытта. Хәзер ни, җырлар язасың, шунысы ныгышы. Расходланасың. Әйе, все, яхшы. Бәре. Так. Мин сине кайсы якларым белән җәлеп итәм? Ну, инде мала янда сен касанап китсәң инде беренче чиратта ни? Теге җитди яктан килгәндә инде акылың белән. Ие. Үссүзлегең белән. Бер кышта кара. Тагын. Биттеме ни? Ике сыйфат кына шуны. Юк инде төскә, бойга төскә килгәндә инде Аллага шөкер бөтен җиреңдә. Ие, матур җырлавың белән. Һәм теге уртак балаларның шундый яхшы әнисе булып. Рәхмәт. Мин бик канәгать. Мин укыйм. Минем имиджда нәрсәне үзгәртер идең? Миндә бармы соң? Имиджда. Менә әле яңа үзгәртеп килдек бит инде. Әйе. Менә хәзерге бит инде зауыклы төсләр, шундый менә нюдовый төсләр дип әйтәм. Юк, Юк, хәзер аның бит әле теге нәрсәдер кияләр әле. Асылынган, салынган. Әйе, менә хәзер мин дә шуны кертәрим, менә күбрәк. Кемгә, миңамы? Әйе, син бит олы ир, 3 бала атасы, әйе. Инде 40-ка килгәндә ничек Ни 40-ка килгән 40 уздымы шиниха? Ну, әзрәк узды. Нинди килгәндә? Сауык. Хәйлегә таба барам бит. Сауык уже теге аңлашылды. Аңлашылды. Уже бармый кирәк зауыклы төсләр, нюдовый төсләр һәрмонда һәм оверсайз, шундый менә ничектер зауыклылык булырга тиеш. Яркий спортивкалардан уже арынырга кирәк. Син бит олы ата. Ир заты. Шул имиджга керәйме? Әйе. Башка җир кермим имиджга, шул киемгә генә бәйләнсен. Имидж үзеңне тотышың инде. Ни нәрсә Олылар начартамы? Юк, Арман. Кай вакыт була инде. Әйдә, ярар. Әйдә, мин укыйм. Мин пешергән кайсы ризыкны син аеруча яратасың? Теге мин шул пасын калдыргач, син шунда кайткач теге пилмәне саласың, холодильникка алып. Иң тәмлесе шул. Шулпа калдырган шулпага пилмән сала. Аннан башка җүндә ризык. Мен башка күргән юк. Юк, син бәлешләрем шамимыни? Потраха бәлешләр. Шу инде ничек шамасын инде. Ну, ул бит елга бер генә әлегә. Киреп утырам инде. Ул бит елга бер генә әлегә. Мин бит эштә. Юк инде. Шулай булгач, шул пилмәннән дә яхшы юк инде. Шулай туры килә бит. Әлбәттә, бәлешләр нәрсә? Anladım. Хәзер сразу заказ кабырасың. Монда ярак түгел бу. Ие. Юк инде бәлешләр әлбәттә инде иң тәмлесе шушы патрахалар белән дөрестән. Ярар. Мин көтәм ясыгын. Беренче свиданиедә мин сиңа нәрсә кигән идем? Кем? Мин нәрсә беренче свиданиедә мин нәрсә кигән идем? Буян хәтерлим инде аны хәзер. 15 ел. Тукта 15 ел узды бит инде. Узмады әле 15-нчесе генә җитте генә. Инде узсын. Ну, 14 ярар. Так, нәрсә кигән инде. Нәрсә кигән идем, үзендә хәтерләйм нәрсәгә. Ну, син яшәктән ни идең инде? Миңа ашарга тырышып, мине һәр вакыт яңа кием килеп киләдер. Анда мин хәтерләп бетерим нәрсә кигәнеңне. Ярар, әйдә. Ярар.
Ниндир матур кийим булган. Булгандыр. Исем Жұмыс китәрлек істеп булгач. Исем китәрлек булгач. Бик яхшы булмаган инде, истә калыр булса, булган булыр. Так, мине нык көнләгән чагыңны хәтерлисеңме? Ой. Әле менә бер көн туган көнгә чакырдылар сине. Индидер Илгиз белән туган көнгә чакырдылар. Безгә язып җибәргәннәр. Чакыру килгән. Чакыру килде. Гүзәл һәм Илгиз сезне шул числода туган көнгә чакырабыз. Мин әйтәм, ярар, Гүзәлгә әйтермен, Илгиз белән барырлар дип язып җибәрдем. Мин инде Гүзәлгә яздым дигән теге, хатны җибәрдем дигән теге кеше. Менә барасы булган Илгиз белән. Менә. Мин шунда гына көнләдем. Ие. Ярар. Так. Соңгы тапкыр кайчан һәм нәрсә өчен ачуланыштык? Астагфирулла. Соңгы тапкырмы? Нәрсә өчен булды микән ул? Менә әле кергәндә шу ялкын журналына кирип барадыр бит инде теге Тап медиага. Нәрсә эшләдем мин? Мен сиңа әйтәм, сиңа калабыз син. Син ашысы килә. Аны синең ашысы килде бит ул. Син ул кадагына кирдек усталыгыга. Син күбиктер аласың ашарга да. Аның өчен түгел инде. Мин сиңа әйтәм, балалар белән булышты инде, дәресләр карашырга. Ансы булгалы инде, ие. Мин бит арып кайтам эштән, дәресләр карыйсы бар. Мин тик утырам. Син тик утырып син әйтәсең, мин аны аңламыйм барыбер диясең дә телевизор карыйсың. Шуннан ачу килә мине. Менә бөтен кеше белсен әле. Әйе. Так, мине идеаль хатын дип саныйсыңмы? Саныйсың. Аллага Мин укыйммы? Әйе. Мин биргән нинди бүләк аеруча исеңдә калды? Син биргән иң истәлекле бүләк ул ак аю. Теге Син йөршкән вакытта. Юк, 3нче малайга машина бирү истә калмаган икән. Юк, шул аю, шул айча мин сиңа шул. Юлда аю бүләк итте. Аны ул аяна кичкенәдән башлыйсы калган просто. Юк, ул просто ничектер минем менә хәзер син сорагач. Хыялыңа инде. Юк, ул аю һаман да өйдә тора, теге машина юк бит уже. Аны ул машина кемдер җыри просто. Не, минем истә калган ул аю, чөнки син бит минем ниме, хыялымны тормышка ашырдың. Мин шулай хыялланган идем, йөршкән вакытта менә. Берәрсе миңа аю бүләк итте. Кызларга бүләк итә бит әле шуны мишкалар ниләр. Минем ничектер ул вакыт булмады. Минем вакыт булмады. Вакыт булмады алырга. Юк, шундый менә вакыт шырым булмады дип әйттем мин сиңа. Җыршыга, но син бит эштә кеше. Мин эштә идем, аннар гастрольләрдә күп жүрдем, вакыт булмады бит минем. Гелтеге станок артында тора. Шуннан зур ак аю, хәзер дә бүлмәдә тора, балалар бүлмәсендә. Урын алып тора. Юк, матур ул. Аны балалар күп акчаклап үстеләр. Яхшы. Бала чага шуңа инде ябыша. Так. Беренче убышу кайда һәм ничек булды? Шул аю кырында инде. Шунда булды микән? Ну шул аю өчен үпкәнмендер инде, шатланып. Кайчан үптем икән? Искә төшерергә кирәкме кайткач? Шулай беренче бер затканда булгандыр дип хәтерлим мин. Истән атан карап торадыр. Шунда булдым ни? Шунда булды бугай ул. Ярар. Давай. Мин нинди әти? Синме? Мин теге. Үзем дә әйтергә. Теләпшән. Кай вакытта бик кыры, кай вакытта ортыгы белән нитә торган теге. Йомшак. Йомшак түгел. Ортыгы белән балывать итә торган әти. Теге үзеңдә булмаган әйберне алып бирәсең килә дип әйтәсең дә, акчаны кызганмыйча алып бирәсең. Мин аның өчен сүгәм инде. Чөнки мин куркам, мәсәлән, син алып биргән квадроцикллар өчен инде. Кай вакыт син бик кыры әти. Ортыгы белән әйе. Шул гына. Менә шул. Так, әйе. Но балалар өчен күп нәрсә эшлисең, менә шунысы сөендерә. Шугалак дисеңме, аларны кайдыр алып барырга дисеңме, күңелләрен күрә беләсең. Менә шунысы өчен бик рәхмәтле. Әйе. О, әйбәт сорау. Миңа кадәр ничә кыз белән йөрдең? Әйдә киләсе сорауга күчик диген. Әйе. Аларны әйтмисеңме? Аларга сәлам. Генә җибәрәм. Күрсәләр. Так, мин әйтәм хәзер, име? Минем репертуарымдагы иң яратмаган җырың нинди? Иң яратмаган. Анда җыр бар микән? Мин даже хәзер әйтәм. Бөтенесе дә нормаль шикелле. Аны беренчесе миңа аны күңелгә якыта торганнар бар инде. Миңа багышлап язылган мәсәлән. Кайсы? Син туйда миңа башкардың бит инде. Нинди? Хәтерләмисезме шуны? Назларыңны. Сен миңа башкарган идең вообще туйда. Тара-тара-там. Ул теге алдагы сораудан соң ничектер Бу сорауны туры килдеме? Нинди яратмаган җырың бар? Яратмаган җыр. Кой бер җырларны миңа аранжировкалар ошам, менә шул гына. Мин ул аранжировка җырыңа туры килмәгән. Анда юк, димәк яратмаган җырың юк. Яратмаган җырым юк, аранжировкасы туры килмәгәннәр генә бар. Так, хәзер сорау миннән, әйме? Сәхнәгә чыгар алдыннан ачуланышкан очраклар буламы? Була инде. Булса үзебезне ничек тотабыз? Була инде ничек булмас инде, әзмәс генә шунда нерлан соң ул бит инде сәхнәгә каядыр әйтик инде ниндидер бер теге мәҗлес алдынамы,
Biraz гына нерландырып ала. Шулай битинде. Ничек тотасың? Иң ошамаганы менә шушы теге минем нәрсәдер сөйләгән чакта алып барганчыга яки миңа нәрсәдер кирәк, син шул вакытта Инстаграмда кемнеңдер телефоннан карап утырасың. Мин ул вакытта Ялкын журналының неен карыйм сайтын. Неен түгел, исеме белән сөйләш. Ялкын журналының ние юк. Сайтын карап утырам. Менә шул вакытта шуңа ачып чыга кай вакыт шул. Булса үзеңне ничек тотасың? Нәрсә булса? Менә шул ачуланышы булса инде. Менә дуэт җырларга кирәк нишлибез әле без? Ничисең инде анда, анда инде. Нарчык каштан. Алып кулга шундый кот итеп кысып әл. Так. Мин укыйм. Аерылышырга теләгең булдымы дигән. Вакытларың була димме? Аерылышырга теләгән Бу вакытларың. миңа сорамны? Ие. Мин чөт синнән көтеп торам. Неме син әйтәм, син көтеп торам. Нәрсә дип әйтим инде? Булай инде чакмасын булай зак уйлагач. Димәк, юк түгел. Бик каты ачу китергән чакта әллә инде уйлар килә инде ул башка әлбәттә. Ишек ачык, апайым. Әллә инде уйлар килә дә инде аны аралар ташлап китә икән уйлар. Кем ташлап китә? Ул уйлар. Чыгып китәдер. Юк, ишек ачык. Ул бит кешенең һәрбер ниндә менә аеруча мин игезәк, миндә ике кеше яши. Берсе яхшысы, берсе Миндә өчәү. Юк, син укчы синдә юк андыйлар. Синдә шул бер укчы инде ул. Ә миндә икәү. Берсе менә ул кирләнеп әйтә, мәсәлән, теге иблис шикелле иде, тегеләй тиргәдә китегә иде. Икенчесе яхшысы нитә инде. Менә шуның берсен атырга кирәк миңа. Берсе бәлкем кытырткан булгандыр. Димәк булмаган түгел. Так. Мин укыйммы тагын? Хәзер мин укыйм. Әйдә, кызурак. Зур сәхнәгә ләккәнче нинди уңышсызлыклар кичердең? Уңышсызлыклар. Бу иҗатка зур сәхнә булган иҗатка багышланган сорый. Иҗаттагы Иҗат зур сәхнәгә ләккәнче дигән. Нинди уңышсызлыклар зур сәхнәгә ләккәнче. Мин инде музыкаль училищега кергәнем укырга, анда мине духовой отделениега, духовой теге тынлы уен кораллары бүлегенә укырга кергәнем. Тик кызганычка каршы мин ул тынлы уен кораллары бүлегендә укый алмадым, чөнки миңа бирделәр. Мин курайда уйныйм. Миңа кергәч курай укытучысы юк. Менә сез габойда уйныйсыз дигән инструмент уен коралы тапшырдылар һәм мин шушы уен коралын гомумән алганда төшендә дә күргән юк иде. Көч хәл белән 1-2 ай газапланганнан соң мен анда җыр бүлегенә күчтем. Бу уңышсызлык да синең? Шулай дидем, уйнамадым. Габойда уйнаучы кешеләр нәрсә дип уйлыйм? Хәзер габойда уйнаучы кешеләр оркестрда уйнап тора, бәлки алар уйнамый торганнардыр. Алар шушы менә мин анда ләккән булсам, бәлки менә Син аңладың, что бу синеке түгел. Ие. Ну габойда уйнасыннар халык, ул бит матур Уйнасыннар, балалар өйрәнсен, уйнасın. Так, хәзер син сора. Кем белән дуэт җырларга теләр идең? Хәзер әйтәм, Чумаков белән. Миңа Алексей Чумаков. Кайсы авылны калу? Мәскәүнеке, дигән. Арча артында бар дигән Мәскәү, менә шунда. Арча артында Мәскәү. Мин аның иҗаты географияңны әйтер идем. Мин аның иҗаты шундый матур. Арча артыннан соң барый башлана инде Мәскәүдә. Шит җырчыларны яратам мин әле. Кем? Шит җырчыларны яратам. Кем ул? Мин хатын. Белмисең дә бит син. Беләм инде. Ничә белмәскә. Юк, исемнәрне әйтеп айтасың. Рамазотти мәсәлән шундый. Рамазан? Рамазан инде. Читилнеке менә. Әйе, Эрес Рамазотти. Так, ярар, булды, яхшы. Так, без нәрсәләр аркасында бик нык ызгышырга мөмкинбез. Менә шушы Столовыйдан. юк инде, шушы мәҗлесләр яки әйтик инде концерт алдында әнә шул син бер төрле, мин бер төрле сөйләп, шул моментлар гына булырга мөмкин күбрәк. Әйенде. Ие, мин укыйммы? Димәк, бергә эшләмәскә мөмкин. Шулайдыр инде, әнә Чумаков эшләрсең. Мине әти-әниең белән таныштырганнан соң, алар нинди фикердә калган иде? Бик шатлыклы фикердә калмадылар бу гайналар, конечно. Юк, нормаль фикердә калдылар, син бит башта бик итәгатьле тәртипле җегет идең. Хәзер нәрсә? Юк, хәзер бит инде әзрәк нидә, үзгәрәсең. Сезләнәсең. Башта бит инде беренче кайткач хәтерлисеңме, Рөстәм Зәкиров. Юк, сезләнәсен дип нәрсә? Бабайның машинасын алып киткән кеше. Юк. Рөстәм Зәкиров төркеме белән кайттык та инде. Шунда хәтерлисеңме, әни сиңа сораулар биреп утырды. Анда чөнки бөтен сөйләнгән, олырак яшьтәгеләр, ә син бердән-бер теге нормаль яшь кеше идең. Нәрсә сорап идең икәнме? Ул сиңа сораштырды, кая торасың? Акчаң бармы дигән. Әйе, акчаң бармы? Атаның исән-саумы, кая торасың? Мин нәрсә белән шөгыльләнәсең? Как будто син аны уже сөйләмәгәнең. Юк, сөйләмәгәнем. Ул үзе сораштырып синнән ни алды? Имтихан алган төсле булды бит. Аннары без киткәч, әни әйтте, менә ул малай өйләнмәгән бай кызым. Нормаль гына җегеткә шаган фикерләү бар диде һәм тормышка карата мәгънәле карашы бар диде. Менә шул. Булган бу. Әйбәт булды. Ул карашлар бармы икән? Так, мин укыйммы? Әйе. Әйе. Юк.
Мен укыйм. Киләчәгеңне актерлык белән бәйләнмәгәнгә үкенмәдеңме? Бар, ансы да бар, біраз ғана бар, чөнки институтта оқыған чақташы мезгіл яшьләр халық театры да біз студент буларак шунда катнашадык. Безнең җитәкчебез Марсель Джаббаров Камал театрында да зур сәхнәсендә уйнап, төрле җиңүләргә насип булды, җиңүләр яуларга. Һәм бераз анашы актерлык белән киткән булсам, чыгып калмаган булыр имдер дип уйлыйм. Бик мөтиге мактанып әйтмим, конечно, мин шуңа хәле көчле актер дип. Юк, идә әйбәт уйныйсың син. Иртән Ой, кайтканда идә син ничек уйнаганым мин хәзер сөйләп күрсәтсәм. В общем, без Без кайсы ягыбыз белән бер-беребезгә охшаган дип уйлыйсың? Кайсы ягы белән? Безне һәрвакыт әйттеләр, ни дип шашкансыз дип. Ул миңа калса любой ир-ат белән хатын-кыз бергә тора-тора бер-берсенә ошый башлыйлар. Дип уйлыйм мин. Монда алай димәгән бит. Монда алай сорау бирмәгән. Любой ир-ат белән хатын-кыз торып, берсе-берсенә охшый башлыйлармы дигән димәгән. Без кайсы ягыбыз белән бер-беребезгә охшаган дип уйлыйсың дигән. Син шуның фикерен әйтә аласыңмы? Фикер бармы синдә вообще? Бар. Тукта, син ни? Шау-шу яратасың инде. Мин дә шикелле инде. Һәм өйдә утырмаска лишь ба. Менә шундый инде, икебез дә шундыйрак куана. Мин әле күбрәк Ярый, балалар өйдә калай инде. Хуҗа бала, без чыгабыз әйтәбез. Эт бар әле тагын, эт безнең хуҗа. Так, хәзер мин укыйммы? Әйдә әле, булып бара. Тормышыңда берәр әйберне үзгәртеп булса, ул нәрсә булыр иде? Давай дальше. Үзгәртеп булса, ни? Теге дальше балалар иштирай. Киләсе сорауны укы. Мин теге тукта, мин теге үзгәртеп булса, менә ни инде теге. Үкенгә дигән әле тагын бер әйбергә төште, менә кыз булмады. Миңа һаман исем кушып булмый. Без шундый өйләнешкәч, шундый нигә теге уртак бер килешү ясаган идек. Әгәр дә малайлар туса, гүзәл куша малайларга исемне, кыз туса, мин кушам дип. Ну, менә миңа һаман насип булма, менә шунысы. Менә сорау да шул турыда икән. Әйдә, 4нче бала алып кайтабыз дисәм, син Бу дөрес сорау, мин син придумать итеп утырасың. Менә бит, әйдә, 4нче бала алып кайтабыз дисәң, менә күрдең, ничек туры килеп тора. Ходай тәгалә бар ул. Күрдең? Каршы киләсең шуны. Чыгам да китәм хәзер. Кайтам да китәм. Ишек ачык син адамнар. Җыештыручы, автоняня, репетитор, тагын кем дип әйтим әле? Бакчачы, шундый кешеләр алсаң, була. Син ачта калмыйсың. Кая калмыйм бит әле, мәктәптә эшлим. Несин мәктәптән китмисеңме? Юк, мин шул декретлык килешүләргә җыйдым. Кит ана. Юк, монда сорау алай димәгән. Юктыр инде. Әле бу ишесен дә үстереп, кеше итеп, аларны белемле итеп, Ишек ачык апайым, иҗат юлында үстерергә бик күп көч кирәк. Ишек ачык. Көч кирәк. Әйдә. Хәзер мин укыйм. Улларыбызның берсе бөтенләй өйләнергә җыенмыйм дип әйтсә, син нәрсә дип әйтәсең? Монда андый сүзне әйтергә ярамыйдыр. Ул нык зур ялгышлык булачак. Син ничек аңлатасың? Матур итеп. Башта матур итеп аңлатырга тырышам мин. Аңламаса. Ну, аңлатачакмын әйбәтләп, что бу өйләнсен. Өйләнәчәк ул, по-любому. Улларның берсе. Ие. Өйләнәчәкләр инде бар. Алар нормальный малайлар. Олысы өйләнеп тора инде уже хәзер. Олысы да кичкенәсе дә әйдә. Син укыйсың. Халкымда нинди кемчелекләрем бар? Кызу, артык кызу, менә ни? Бераз сүнәргә кирәк һәм нервларны бераз сакларга кирәк. Нервный клетка не восстанавливается. Юкка барга нервланасы түгел. Ничек лайыл татарча? Нерв. Күзәнәкләре Аңлады. Нитми. Менә шул. Аңлады. Чөнки ни, бер генә яшибез, анда юк өчен генә дә нервланасы түгел. Барыбер өлгерәбез, өлгермәҗи калмады, шуңа син аның белән мине дә нервландырасың, мине дә кайфны бозасың. Сиңа да шулай юк. Так, әгәр син өйгә кайтып кергәндә ашарга пешмәгән һәм мин сине каршы алмыйм икән, синең реакция? Беренчесе юк. Тотам да пешерәм, анда итүле ашарга, холодильник тулы ашарга. Синең реакция булсын инде. Конечно. Аллаһ шөкер, бер үзем Юк, булгалы инде ул мәсәлән син өйдә булып, ашарга пешермәсәң. Андай бер мөмкин түгел. Андай бер булырга мөмкин түгел, конечно. Но әгәр дә өйдә булмаса, инде действительно ансың. Ансы шатланасың инде. Үзем генә. Мин нәрсәне гафу итә алмас идем. Шул җавап бармы сине? Мин. Мин. Син. Ие.
Bana sağ ol. Хыянаттыр инде. Шулай. Балаларга ничек исем сайлаганны хәтерлисезме? Ой, мине хәтерлим. Алым малай туды да. Шуңа исем сайлыйбыз. Ул вакытта İsimге келгәндә мин алдан айтып куйдым, чөнки исемне кем булса да ой гизә була дидек. Юк инде, малайлар булса, исемне әнисе куша, кыз булса, кыз туса инде мин кушам. Шуңа күрә миңа насыйп булмады бака. Ну, без исем сайладык. Кызганыч. Заранее исемне әйтеп булмады, чөнки миңа әйттеләр, бала тугач, менә йөзенә карагач, анда билгеле була кем исеме кушачагын. Шулай битләр дин. Һәм тугач, Камил тугач, без роддомда, без палатада 12 кеше, хәтерлим шуны зур палата. Шул син Камил дип кушкач, анда бөтен калган 7-се дә Камил дип кушты. Әйе, анда шундый кызык булды. Менә 12 кеше, анда нине бит бер көннәр, бер елгылар. Свидетельство рождения уже роддомда биреп чыгаралар. Таныклык. Әйе, таныклыкны. Шуңа күрә бөтен кеше кич белән шундый обсуждение бара, ирләрне сөйләшә коридорда, кем әбиләрне шылтырта шунда. Анда ирләр коридорга кирдеме? Юк инде. Телефоннан бара, әңгәмә. Нәрсә дип язабыз? Син кем дип куясың? Әйдә менә шулай итеп кушыйк дип. Анда шундый бурный обсуждение бара. Һәм әмин сразу ничектер менә Камил, бөтен яктан килгән. Безнең арада яхшы кешеләр бар, шундый интеллигент кешеләр бар арабызда. Ул тине ассоциация бар исем белән. Шуңа Камил булды инде ул. Аңа килешеп тә тора алыймы? Уртанча малайны Рамил шулай куштык ни дип, Камил Рамил созвучный булсын дип инде. Ә Марселгә инде бик каты теләгән Илнас. Шамил дип кушарга. Камил Рамил Шамил булсын дип. Ну ул бала шундый оппак чәчле, шундый зәңгәр күзле, бер дә Шамилгә Шамил дирә ул. Аңа ничектер Марсел килешәдер. Юк, ак башлы зәңгәр күзле ничә аңа гүҗәчәк дип кушмаган. Кызыктай. Юк, аның исенә килгәндә аңа Шамил килешмәде. Шамил ничектер грубый исеме минем өчен. Шуңа Марсел булды. Яра, яхшы. Менә шул. Ну, безнең әле шулай Марсел исемле дә теге якын дусларыбыз бар. Ул теге өлкән яшьтә инде алар, ләкин шуңа да карамастан, аларның да без инде теге холыкларын белеп, һәрбер исемне җүнле кешеләр икәнен белеп, шушы исемне, шушы исемгә тукталдык. Мин әйтәм, гаилә бюджеты кем кулында? Бездә. Икебез уртага салып, Белмим. Әйтәме? Ну, икебез бергә нитәбез бит инде бөтен план. Нитәбез димә, монда менә алар уже аңламыйлар әнә, көлеп утыралар. Бөтен нәрсәне уртага салып планлаштырабыз дип аерыш. Менә шулай санап. Монда бөтен нәрсә турында түгел, монда гаилә бюджеты кем кулында? Нәрсәне ул? Бюджетны. Ничек син саныйсың? Юк инде, мин бит экономнырак, хатын кыз. Мин экономны. Син акыраны син яратасың нитәргә? Туздырырга, мин яратам күбрәк җыярга. Аллаһ шөкер. Шуңа күрә мин эконом яктан мин күбрәк теге сонда. Уртада инде ярар. Уртада, ну нәрсәдер аласы булса, без уртага салып сөйләшәбез. Шулай бит. Шулай. Кайсы безнең фанатлары күбрәк? Әлбәттә. Әтисенең. Чөнки күбесенчә хатын кызлар бит йөри концертларга 80% залда утыра хатын кызлар. Һәм алар естественно ират кешене күбрәк ярата. Без ачуланышкач кем беренче адым ясый? Мин. Конечно, мин. Кайчан ясаганың ба? Мин. Әлеген алып кире башаттым менә, син кычкырышып киләдең. Кем ясаган? Кем ясаган булып чыга? Ну кай вакыт син инде теге үзең гаепле булганны син беләсең. Алай теге. Синең идеал ялкының ул. Мин беләм. Синең өчен идеал ялкыны нинди ул? Әйтәл. Бер кешене ияртмичә балыкка чыгып китә. Балыкка бар, мин шуны уйлап тора дим. Аның көне юк. Телефоны сүндереп. Көне юк, мин балыкка барга бик хыяллана. Инде 15 ел хыяллана инде ул. Менә балыкка барып утыргач, әйдә малайларны кайтасыңар шинде. Әйдә кайчан кайтасың? Шалтырата башы. Монда нинди балык? Мин Астраханьга китәм, кстати. Кая? Балыкка. Теге бар шартыннан. Юк, Астраханьга 3 көнгә китәбез. Так что, если что, белеп тор дип әйтмәкче, бөтен дөнья белән иште. Шуңа күрә. Кайткач әйтермен, барганмы, бармагамы икән. Ничә балык тотканыңа? Мин укыйм. Кайсы өлкәдән сиңа акча күбрәк керә? Үземнең бизнесымнан. Дип әйтерим һәм иҗаттан. Без синең белән икәү эшлибез, менә реклама булмасын инде. Бәйрәмнәр, мәҗлесләр алып бару, җырлау. Булсын, ни ишетсеннәр, бәлкем шунда берәрсе ишетеп чакырыр. Чакырса, телефонны да әйтеп без киләбез. Телефон шулык. Әйе. 891 дип башлана. Мин укыйм. Белмим. Чакырыгыз, без киләбез. Любой бәйрәмегезне, любой бәйрәмегезне ничәтәбез? Бизәп китәбез. Нинди бизәп кенә инде, полный пожар.
Хейтерларга ут итәбез. хейтерларга карашың һәм иң йөрәгеңә тигән тәнкыйть сүзе. Алар анда язайын, аның кайсын истә калдырып бетерәсең, хейтерлар. Алар монда да Истә утыралар. тотмыйбыз, әйме? Монда да утыралар бугайнылар. Истә Юк, мин дип әйтәм теге, шул YouTube'та утыралар шине. Әйе. Тон карап, нитеп. Кем белгән, истә мин алай Хадрисның бәйләнгән әлтеге олма костюмнарына безнең. Чисто шуларны китереп бетерделәр. Менә шундый кара костюм гына киеп чыкмыйча, шундый кызыл эләне алмалы дурасы костюмнар кигәнсез. Потому что беркемдә дә юк, бездә генә эшләр киткәннәр просто. Ай, то есть нинди? Көнләшкәннәр җитмәкчеме? Әйдә, мин укыйммы? Әйе. Синеңчә мин нинди эшне бик начар эшлим? Кыз ясый белмәдең. Үзең җавап бирдең. Син балтастасы. Все үзең дә җавап бирдең. Булдымы? Татар эстрадасына яратып бетермәгән җырчыларың бармы? Яның бит инде яратып бетермәгән дигәнне булмый инде. Һәрбер җырчының үзенең тамашачысы бар. Әйтик, шул Айдар Галиевныкы аерым, кемдер Айдар Галиев ошый, кемгәдер ошамый, кемгәдер бу Бах ошый, кемгәдер ошамый. Анда фәлән юмористлар кемдер күбрәк кыланак сикерә. Шул ук моны тәмам әйтәр инде. Үзләре елда бара шул кеше, мин беләм аларны. Үзләре һаман акырда бакыра инде сөешә. Шуңа күрә мин Мөнчегә сорау нәрсә булды? Татар эстрадасында яратып бетермәгән җырчыларың бармы? Яратмаган түгел шәлә, значит, яратып бетермәсен дип реально ике төрле сүз. Тә, мин укыйммы? Әйе. Бетәме бүген юкмы? Безнең гаиләдәге 3 кагыйдә. Ашау, эчү, йоклау. Ул синең кагыйдә. Безнеке ул. Юк. Синеке? Безнеке. Синеке йоклау. Безне затада? Юк. Зату? Безнең гаилә Зату? Синеке әйтәм, хатукта синеке әйтәм. Зату берәр теге ашарга көндезгә пешерергә ит җебетергә чыгарып кую, холодильник, морозильниктан и менеп яту. Юк, төшкә барамын әле җитсә. Ансы өченче кагыйдә керми, ансы син обязан. Тукта, безнең кагыйдәсен дөрес әйтмисең. Безнең кагыйдә, аны мин балаларга һәрвакыт әйтәм. Без каядыр барсак, ял итүме ул, күңелләшү чарасына, урмангамы, берәр лыжа шуаргамы, һәрвакыт бергә барабыз. Бер кашан да аерым чыгып йөргән. Беренче кагыйдә. Әйе, һәм без икәүгенә бер кая үткән юк бит инде. Только бергә, чөнки балалар үпкәли. Очень жалко. Жалко да. Аны ишетәс. Так, икенче кагыйдә нинди? Bizning Безнең икенче кагыйдә. Каядыр барасы бар? Икенче кагыйдә нинди? Нинди соң? Бөтен эшне бергә эшлибез инде шулай ук. Менә балчык ташыбыз икән бергә, бөтен кеше бергә, пока эш бетми. Шулай, конечно, балчыкны инде. Миннән башка кем ташсын соң балчыкны? Юк, бөтенебез бергә, бөтен кеше катнашырга тиеш диясез. Өченчесе? Өченчесе нәрсә дип әйтим инде? Балчыкка ташсын сез шулай. Бер күргән юк балчык ташыган. Бакчага ташыды бит инде. Ташыдыгыз инде. Мин тәрәзәдән карап тордым. Так, өченче кагыйдә нинди? Шуңа бер бер дә үсмәгән дә. Артыграк ташыган. Өченче кагыйдә нәрсә дип әйтим инде? Бергә ашыйбыз инде. Юк, һәрвакыт бергә менә шул зур кагыйдә. Әйе, ярар. Бер кашан аерып шигыр бирер. Кагыйдә язып яткан юк. Әйе. Мин укыйммы? Минем бетте сорау. Аллаһа шөкер. Син тәмамлыйсың, мин беренче баштан. Минеке дә беткән ши, мин моны укыдым бит инде. Нәрсә ул? Ну ярайды, тагын бер тапкыр укысың. Әйтерсең җавап бирдем. Минем кайсы якларыма сокланып карыйсың дигән. Юк, бу сорау матур булганга сорыйсыңдыр инде. Кайсы якларыңа сокланам? Кулак. Кашың матур. Кашыңның каралары. Бар микән аралары? Нәрсә дип әйтим инде? Тагын нәрсә ошый? Әнә шундый махнаты матур куллар, йомшак, җылы-җылы. Менә шундый җылы, кыш көне сиңа җылы рәхәт. Анда гына түгел әле ул. Если что. Нәрсә дип? Телең инде, телең. Ни? Теләйбәтме? Син әң матыбырак куй. Кешегә син теш. Юмор хисле телең. Ятта калдырасың. Сөяксез телең. Сөяксез телең. Astagfirullah. Тагын нәрсә дип әйтим инде? Әниең хәзер әйтәм. Нәрсәм дим? Һаман нең дим? Матур шигырьләр укыйсың син, романтик. Матур шигырьләр язасың бит әле син, чыгарасың шундый матур шигырьләр. Йөршкәндә бик күп язган. Шул сокланам инде, шуның белән әйе. Шул? Әйе. Бетте, сокланган. Шуның белән шул, хөрмәтле тамашачылар, безнең әлеге Ялкын журналының сораштыргалау тапшыруында үзегезнең вакытын жәлләмичә безне карап торган өчен сезгә бик зур рәхмәт. Безнең тузсыз шундый килде-китте сорауларга һәм тузсыз җавапларга шаккатып утырмагыз. Бу барысы да уйнау шаяру. Шуның белән безнең тапшыруыбыз ахырына якынлаша.
Гүзәл Идрисовага бик зур рәхмәт килгән өчен бүген. Рәхмәт Илназ Тамашачыларны- Бахка килгән өчен. Пока-пока. Татарстанның атказан артисты Илназ Бах. Шулай ук Татарстанның атказан артисты Ишмалаенси Гүзәл Идрисова. Без сез белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуга кадәр барысы да уен көлке белән исән сау булыгыз, матур яшәгез, дөньяларыбыз тыныч, имин булсын. Шәхси сорауларыгыз булса безгә Ялкын журналы аша языгыз. социаль челтәләрдә көтәбез сезнең сорауларыгызны. Барысына җавап бирәбез. Без сезне бик яратабыз. Күрешкәнчә кадәр.